Konkret әйтсәгез иде, иң яраткан ролегез. Күңелемә бик яккан рольләрнең берсе шул беренчеләрдән булгангамы, аннан соң Туфан абийның шәҗәрәсеннән Алимбек Сәйдбәковны яратып уйнадым мин бик. Калганнарын барсын да тигез яратам. Сез аннары телевидениедә да эшләр алдыгыз һәм театр артисты да. Хәзер бит инде телевидение, радио телен бик сүгәләр. Анда татар телен камил сөйләшмиләр дип әйтәләр. Сез моның белән Бик хаклы килешәм, чөнки мин хезмәттәшләремә бик таләпчән булдым, бәлки шуның белән дә мин туйдырганмындыр, чөнки мин беләсезме, бер җөмләдә 3 логик басым да хата җибәрүне мин махсус та эшли алмыйм. Беләсезме, нишләптер ул безнең татар телевидениесендә, радиосында эшләүче бик күп кешеләргә хас. Менә бит дөрес сөйләр өчен, дөрес логик басымнар ясар өчен бары тик бер генә нәрсә кирәк. Нәрсә турында сөйләгәнеңне аңларга гына кирәк. Бу шулай булып чыга. Үзең аңламаганны тамашачыга сөйләү. Моннан да абсурдрак нәрсә булырга мөмкин. Хәзер ул бик еш ишетелә. Бигрәк тә яңалыклар хезмәтенә мин канәгать түгел. Чөнки анда күрәсең инде суфлёрган укыганда кеше үзе дә аңлап бетерә алмыйдыр бу җөмләдән соң нәрсә килеп чыгачагын. Чыгу юлы нәрсә күрәсез? Чыгу юлы үз эшеңә таләпчән булуда. Чөнки мин телевидениедә да, операторларга да, ут куючыларга да, режиссерга да бик таләпчән булдым һәм кайчагында бер җөмләне яздырганда берәр кешедә логик хата ишетсәм бишәр дубль ясата идем. Бәлки телевидениедән миннән котылуларның сәбәбе шулдадыр берсе. Сез хәзер эшләмисез? Мин туктап тордым вакытлыча. Чөнки китап белән мәшгуль булдым һәм шушы юбилей кичәсен оештыру мөнәсәбәтләре илә. Менә хәзер бит камал артистлары пародия да куялар президентларга, анда башка артистларга бәйрәмнәрдә катнашалар, мәҗлесләрдә. Бу нормаль күренешме? Беләсезме, моны очраган бер кеше эшли алмый. Бу нормаль гына түгел, бу талант. Чөнки андый корпоративларга әйтәләр, корпоративларга рестораннарда чыгыш ясый. Анда шундый фильтр, анда акча түләп сине чакыралар. Әгәр дә син ошамасаң, нәрсә булганын сез үзегез беләсез. Хәтта бик каты синең белән сөйләшергә мөмкиннәр. Ул бик җаваплы һәм монда супер осталык, осталык кына түгел, супер оста кешеләр генә аны башкаралар. Кеше бездә бит ничәтер сүгәргә канәгатьләнгән. Ул үзгәреш җилен сүктеләр. Уйлап карагыз. Инде ширик гасыр 25 ел буе сәхнәне үзешчәннәр тота. Алар күп зыян китерәме? Әллә профессиональ дәрәҗәдә оештырылган бер үзгәреш җиле концертымы?